Эфирда Яшыл Үзән телекомпаниясы һәм Кабат мин Радик Гатаулин сезгә исәнмесез дип эндәшәм. Атна дәвамында шәһәр һәм районда күпне вакыйгалар булды. Кайберләре турында хәзер коллегаларым белән тулырак итеп сөйләрбез. Ишетми калмагыз, 25 апрельдән бөтен республика территориясендә янгынга каршы махсус режим кертеләчәк. Чара ел сайын даими үткәрелә, янгыннар артуны, һәлакәтләрне һәм кешеләрнең үлемен кисәтү кысаларында кирәкле. Ә менә Урман фонды территориясендә 15 апрельдән махсус режим кертелә. Яшыл Үзән урманчылыгында планлы янгын тактик өйрәнүләре барышында урманда янгыннарны сүндергәндә кирәкле барлык гамәлләр алгоритмы эшләнде. Хәтер мәңгелек. Яшыл Үзәннең порт яшьләр үзәгендә Татарстан геройларының хатыннары, балалары һәм әниләре дигән фотопроект узды. Аны офицер хатыннары берлеге үткәрә. Проектның төп максаты туганнары махсус хәрби операциядә гомерләрен биргән кешеләргә ярдәм итү. Лариса Уланованың бердән-бер улы Саша медицина институтын тамамлый. 2024 елда махсус хәрби операцияга барырга була. Беренче хәрби задание вакытында яралана, терелә, ә ноябрьдә ул вафат була. Два альбома мы вот с мужем решили. Ике альбомны без ирем белән булдырдык. Аның турында безнең оныгыбызда булса да истәлек булсын дип карар кылдык. Ә без хәзер улыбыз турында истәлек белән яшибез. Әлбәттән махсус хәрби операцияга Роман Трофимов та киткән. Һичшиксез анда булырга тиешмен дия ул. У него такое настроение было, такой дух был, вообще он какой-то гордый, такой веселый был. Аның кәефе шундый иде. Рухы патриотик, шат, ул ватанны сакларга барам диде. Аның үлеме турында узган елның майында беләләр, ул вакытта әни оныкларына якынрак булырга дип Яшел Үзәнгә күченгән. Ә апасы Кристина ел сайын махсус хәрби операция сугышчыларына һәм аларның гаиләләренә ярдәм йөзеннән хәйрия концерты оештыра. Татарстан геройларының хатыны, балалары һәм әниләре проект 2022 елдан башланды. Ул махсус операция башланганнан соң тиз арада аптырашта калган гаиләләргә иртәгәге көнгә ышаныч бирү усулы буларак старт алды. Аның инициаторы офицер хатыны элеккеге хәрби хезмәткәр, күп балалы әни Оксана Бородина. Это мое детище. Помогать сегодня, быть здесь. Бу минем эшем, ярдәм итү. Биредә Татарстан Республикасында булу һәм махсус хәрби операция белән бәйле кешеләргә ярдәм итү өчен кирәкле тыныч тылны тәкъдим итү. Беренче 40 портретны бастыруда мәдәният министры Ирада Аюпова ярдәм итә. Хатын-кызлар үз ирләренең авыр кителен салалар һәм аның исен сизәләр, туган җылысын искә төшерәләр. Ә андагы һәр бүләк ул бөтен гаиләнең өлеше. Bütün команда волонтерлар бушлай эшлиләр, чәч тарашларны, визажистларны якташларына якынрак булсыннар өчен җирле халыкны чакыралар. В своем городе ощущаю вот этот тяжесть. Үз шәһәремдә авырлык сизәм, әниләрнең һәр кайсын үземә якынрак алам. Аларның күзләрендә сагыш күренә һәм без осталар барысын да күңелгә якын алабыз. Кызларыбызга ярдәм итәргә тырышабыз. А что я ощущаю? Если честно, я на них смотрю и чувствуется такая материнская боль. Нәрсә тоям, мин аларның күзләрендә аналарча авырту күрәм, күз яшьләре тула. Мин аларның барысына да шын геройлар тәрбияләгәннәре өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Фотосессия өчен мәйданчыкны порт яшьләр үзәгендә тәкъдим иттеләр. Партнер буларак Ватанны саклаучылар фондының җирле бүлеге чыгыш ясады. Белгечләр һәлак булганнарның, хәбәрсез югалганнарның һәм тыныч тормышка кайткан ветераннарның гаиләләрен озата бара. Гаиләләргә аларның ялгыз түгеллеген белү бик мөһим. Мы их тоже ждали, они знали, что есть такой фотопроект. Без аларны көттек, хатын-кызлар мондый проект барлыгын белә иде һәм бу проектта катнашу өчен барысын да рәхәтләнеп кабул иттеләр. Яшел Үзәндәге фотосессиягә 80 катнашучы җыелды. 4 ел эчендә Татарстан буенча проектта 1600-дән артык кеше катнашты. Һәм һәр хатын-кыз үз геройларының онытылмавына ышана ала. Һәм авыр минутларда аларга иң башларын куярга әзер кешеләр табылачак. Айгөл Гатаулина, Юлия Озерова, Александр Федоров, Яшел Үзән хәбәрләре. Кем булырга? Судмедэкспертмы, ветеринармы, әллә корабль төзүче инженермы? Мәдәни үсеш үзәгендә вакансиялар ярминкәсе узды. Ул мәшгульлек хезмәтенең 35 еллыгына багышлана. Мәктәп укучылары һәм студентлар һөнәр ияләренең эш формасын киеп карый. Шулай итеп булачак профессиясе белән якынрак таныша.
Чисталык күніне рәхим итегіз. Ленин урамында узды ул. Қыштан шыққаш олы гүлі шешеклерге һәм яшыл үленлерге урын бирергә керек. Хакимият проектлы конструкторлар бюросы һәм Горький исемендәге мәдәният үзәге хезмәткәрләре, механика күллияты студентлары бердәм рәвештә газоннар чистартырга чыга. Тиздән төп урам территориясе язгы матурлыкка төренер. Настроение боевое, погода просто шепчет. Нужно убраться, чтобы было чисто в городе. Язгы чистарту агарту эшләрендә хакимият хезмәткәрләре. Моннан көн дәвамында меңләгән кеше уза. Шуңа күрә тротуарлар ялтырап торырга тиеш. Горький исемендәге мәдәният үзәге ремонттан соң әлегә ачылмаган. Әмма туган диварларына кайтуны түземсезлек белән көткән хезмәткәрләр аның тирәсендә чисталык булдырырга тырыша. Еще со времен СССР. Россия күләм өмәләр СССР заманынан ук килә. Ленин бабай чорында бүрәнәләр ташыганнар. Тәҗрибә зур, шәһәр чиста һәм матур булсын өчен тырышабыз. Сегодня всероссийский средник. Бүген бөтен Россия чисталык көне. Чистартабыз, бар коллектив белән мәдәният үзәге ачылуын көтәбез. Мәдәният үзәге Ленин урамының көньягында, ә конструктор бюросы төньякта урнашкан. Шуңа күрә җыештыручылар алдында бурычлар төрле. Очень много снега. Кар бик күп төньякта. Карны таратабыз, яфракларны җыябыз. Механик колледж студентлары өчен Ленин урамын тәртипкә китерү инде күп еллар дәвамында булган язгы традиция. Студенты знают, что у нас ежегодно сложилось. Студентлар моны ел сайын үткәрелә торган традиция икәнлеген беләләр. Яшел үзәнне җыештыру өмәсендә актив катнашалар. Чтобы чистота, чтобы дышать было легче, природе помочь. Ямьле яз, кыштан соң яңару, өмәдә катнашкан һәркем шатлыклы хисләр кичерә. Это очень хорошая традиция, когда мы весной Яхшы күренеш, кар эрегәч, гомум шәһәр өмәсенә җыелабыз, чистартабыз. Шәһәрдәшләребезгә рәхмәтемне җиткерәм. Чыктылар, тырышып эшлиләр. Әлфия Мөхәммәтшина, Юлия Озерова, Андрей Лопатников, Яшел Үзән хәбәрләре. Халыкара фашист концлагерлары тоткыннарын азат итү көнендә Яшел Үзән район башлыгы Михаил Афанасьев Лидия Удовенко янында булды. Аңа октябрьдә 100 яшь тула. Хәзер ветеран кайгырту йортында яши. 1942 елдан 1945 елга кадәр 16 яшьлек Лида Германияга мәҗбүри эшләргә куылган. Аның истәлекләре безнең сюжетта. вам цветы, как красивые девушки. Бүген Лидия Михайловна Яшел Үзән кайгырту йортында яши. Ике күршесе һәм башка яшәүчеләр аңа һәр нәрсәдә ярдәм итәләр. Октябрьдә ветеран 100 еллыгын билгеләп үтәчәк. Район хакимиятеннән ул хезмәт батырлыгы шәһәре медале һәм истәлекле бүләкләр алды. Для 100 лет вы прекрасно выглядите. 100 яшь өчен сез бик яхшы күренәсез. Сезгә бу 100 яшьне берничек тә биреп булмый. Әйе, мин шибәр идем, ирләр ярата, ә хатын-кызлар көнләшә иде. Лидка килә дияләр иде. Әйерак 42 елда 15 яшьлек Лиданы Германия ихтыяҗларына эшләргә мәҗбүр итү өчен әнисеннән тартып алалар. Много людей было. Кешеләр күп, зур колонна, ян-яктан солдатлар һәм немец овчаркалары безне Таганрогтан Мариупольга кадәр 120 километр алып бардылар. Яшүсмерләр өчен мәҗбүри эшләр чын җәзалау булган, яшенә карап ташлама ясамаганнар. 3 года и 3 месяца. 3 ел һәм 3 ай лагерьларда булдым. Зур Бауэрда эшләдем. Барысында карадым. 40 дуңгыз, 3 сыерны сава идем. Ләкин көчле кыз исән кала. Җиңүдән соң нәкъ 2нче бөтен дөнья сугышы тәмамланган көнне өйгә кайта. Ә аннары 30 ел Пятигорск сыра заводында баш сыра кайнатучы булып хезмәт итә. Яшь чагында алган ныклыгы аңа шундый зур предприятие белән җитәкчелек итәргә көч бирә. Ләкин бу елларда халык дошманы булып санала. 1991 елда гына реабилитацияләгәннәр. Ике кызы үскән 1995 елда Казанга күчеп киләләр. Һәм инде 2 ай Лидия Михайловна Яшел Үзән җирендә. Ул тормыш энергиясе белән тулы һәм интернат йорт тормышында актив катнаша. Яшел Үзән районында республика буенча 100 яшьтән алып 105 яшькә кадәрге 14 кеше яши. Бу иң зур күрсәткеч. Бу көнне дә ветеранга 100 еллыгын билгеләп үтәргә һәм киләсе 105 еллык юбилеен дә бәйрәм итүен теләделәр. Айгөл Гетаулина, Юлия Озерова, Александр Федоров, Яшел Үзән хәбәрләре.
Шәшәкләр илтегез Тукайга, Әйшә гимназиясы Кабас шигырь укучылар арасында төбәк ара бәйге өчен төп мәйданчык булды. Быел масштаблы чара 15-нче мәртәбә уздырыла һәм истәлекле датага бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның тууына 140 ел тулуга багышлана. 80 талантлы катнашучы аларның ихлас башкаруында Тукай һәм башка әдәбият классикаларны үлемсез юллары гына түгел, үзләр иҗат иткән шигырьләр дә яңгырый. Киләсе көннәргә халык сынамышлары. 22 апрельдә һава торышы утырып беткән икән, коры җәй көтегез. 25-ndә төш вакытында болытлар куерса, 2 көн тоташ яңгыр явар. 27 апрельдә катлам болытлар җәелсә, атна 10 көн эчендә явым-төшем булмас. 28 апрельдә җил көн яктан исә, һава торышы бозылыр дип фаразлана. Ә хәзер синоптиклар мәгълүматы. Бүгенге тапшырыбыз тамам. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Заправның Тару сайтындагы кызыклы һәм файдалы хәбәрләр белән танышып барырга онытмагыз. Кабат очрашуларга кадәр саулашабыз.